Декабрь айын без зарыгып көтеп алабыз. Чөнки гаиләбездә бу айда бәйрәмнәр байтак, дип башлана Хвалынск шәһәреннән килгән котлау хаты. Бүген яраткан балабыз, сеңелебез, апабыз Рафина Рушан кызы Бахтияровага 25 яшь тула. Матур, юбилейлы туган көне белән чын күңелдән аны беренчеләрдән булып яраткан әти-әнисе Асия Рәшитовна һәм Рушан Равилевич. Бер туган абылары Раил, Наил, җиңгәсе Юлия, әбисе Рәйсә, апалары Равилә, Рауза, абыйсы Мансур гаиләләре белән ихластан котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең тормышыбызны матурлап, гаиләбезгә ямь өстәп, яраткан балабыз Рафинабыз кыш фасылының башында гаиләбездә 3нче бала булып дөньяга туды. Без гомер буе аның турында Алладан бирелгән олы бүләк дибез. Чөнки ул 2 абысыннан соң нык көтелгән кызыбыз булды. Ул үскәндә үк бик сабыр, бик тыйнак, бик эшчән булып үсте. Гомере буе аңа эшләгәнең кешегә булса, өйрәнгәнең үзеңә дия идек. Шушылай булып чыкты да. Ул мәктәпне тәмамлап Саратов шәһәрендә укытучы һөнәрен үзләштерде. Киң күңеле, олы йөрәге аны ятим балалар интернатына үз һөнәре буенча эшләргә алып килде. Намуслы килеш хезмәтен башкарганга күрә ул хөрмәт ителгән хезмәттәш тә, укучылар белән яратылган, үз ителгән укытучы апалары да әле. Балакайыбыз, синнән дә якын, синнән дә тугры кешебез юктыр. Авыр чакларда гел син кирәк әнәшә бездә, син безгә олы терәк. Рафинабызның безгә кылган яхшылыкларын әйтеп тә, санап та бетергесез. Меңләтә Худайдан әҗер-саваплары үзенә игелек булып әйләнеп кайтсын иде. Кешелеклелегең, юмартлыгың, күңелеңә күрә көнеңне дә бер Аллам үзе бирсен. Киләчәктә дә үз тиң ярыңны табып, чын мәхәббәттә яратып һәм яратылып яшәсә идең. Якын кешебезнең туган көне барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдә шыңлый тавышы, карашы кояш төсле. Үзен эшкә күңелле кыз, тик кырыш сыман көчле. Гомердә дә авыр диеп уфтана белми балам. Кай вакытта я бер Аллам үзең сакла дип калам. Хаклап яши ата-ана кадерләрен кызыбыз. Аңа ихлас күңелләрдән олы шатлык юллыйбыз. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Шул форсаттан файдаланып, 3 декабрь көнне булып үткән матур туган көне белән өлкән улыбыз Раилны да тәбрик итәсебез килә. Улыбыз безнең беренче балабыз туды. Әгәр ир-атларга йомшак йөрәкле булу еш хас булмый дисәләр, безнең балабызга пәйгамбәрләр сабырлыгы белән йомшаклыгы салынгандыр. Ул инде олыгаеп үз алдына көнен күрә. Өен дә булдырды, эшендә дә күп уңышларга иреште. Балакайыбыз, ихлас күңелдән сине яратабыз дип әйтеп, киләчәктә якты өметләр, олы теләкләр юллыйбыз. Бар хыялларың чынга ашып, теләкләрең кабул булса иде. Улым минем, күзем нуры, йөрәгемнең назлы моңы, иман нуры йөзләреңдә, җылы караш күзләреңдә. Аллам биргән син бүләге, тормышымның син терәге. Гомер юлың озын булсын, кояш нурын сибеп торсын. Мәрхәмәтле бул син улым, якты булсын синең юлың. Бәхет тәүфыйк бирсен Аллам, юлдаш булсын сиңа дугам. Кадерле Рафиночка һәм Раил, бар якыннарыгызның теләкләрен матур җыр дәвам итер. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Bulsun aydı
сабыйлар. Тормышларның иң татлы мизгеле, кемнедер балам дип дәшүләре. Кадерле оныклары, Руфина Рушан кызы Бахтиярованы 25 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән бүген яңа Зимница авылыннан әбисе Разия Усмановна, апасы Рәхинә Рәшитовна, абысы Ринат, тормыш иптәше Наилә, балалары Ринат, Рузалия, Алсу һәм Марат, шулай ук барча туганнары да котлап, кәефләрен ямьләндерер өчен изге теләкләрен ирештерәләр. Бәхетле диләр кешене, әгәр туса уллары. Икеләтә бәхетлерәк кемнәрнең бар кызлары. Руфинәгә Аллаһыдан исәнлеген сорыйбыз. Көн буенда ишетмәсәк, тыныч кына тормыйбыз. Бик кадерле балабыз син, уйлап җаннар өзелә. Синең хакта сөйләп кенә безнең көннәр төзелә. Ата-анаңа терәк син, безгә дә фәрештәдәй. Яшә безне сөендереп, нәкъ шулай, бүгенгедәй. Әле кичә генә әйтерсең туган идең бит балам. Әллә безме тиз картайдык, синме инде тиз үсеп җиттең. Менә сиңа 25 яшь. Бел кызым, бу гомерләрнең яшендә яшнәп тора торган чагы. Иң матур чәчкәләр синең яшендә аталардыр. Син шуларның берсе. Бик тыйнак, сүзен уйлап кына сөйли, бер кайчан күңел төшерми яши торган оныгыбыз ул безнең. Балакайыбыз, йөрәгебез түрендә иң зур урын алган сөекле кешебез. Котлы булсын бу матур туган көнең. Оныгыбыз алтын безнең, күзләребез тимәсен. Янәшәңә кайгы хәсрәт бер кайчан да килмәсен. Әбиең, туганнарыңа бул гел сөенеш кенә. Әнкәең өчен син һаман иң гүзәл, иң кечкенә. Хыялларың чынга ашсын, какшамасын саулыгың. Бирсен Раббым теләгәнең, кирәк кадәр байлыгың. Руфиночкабыз, без сине бик нык яратабыз. Дәвам итеп, 3 декабрьдә булып үткән туган көн бәйрәме белән улыбыз Раилне да котлап китәсебез килә. Күз нурыбыз, хыял канатларыңны талдырмый, сайлаган эшеңә тугрылыклы калып, сөенеп, сөелеп яшә. Алга табада безгә синең һәр адымыңа сыкланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Кайгы хәсрәткә юлыкмыйча, якыннарыңның игелеген күреп, шатланып яшәргә язсын. Алда сине олы юллар көтә. Бәхетләргә диләр юл урау. Чәчәкләргә кырау төшсә узар, намусыңа тимәсен кырау. Агач аумый тамыры тирән китсә, кеше бөек күркәм эш белән. Яшә кадерлебез ныклы сәламәтлек, яшәү дәрте сүнмәс көч белән. Ачык күңелле Раилебез, котлы булсын синең туган көнең. Уңыш синнән бер дә китмәсен. Тормыш елгалары ташып аксын, бәхет чишмәләре кипмәсен. Кадерле Раил һәм Руфина, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең бәйрәмнәрне тагын да матурлап җибәрсен иде. Баласы, бәгырем алмасы, татылыдан да татылы җимеше. Хыялымда йөрткән, күңелемдә көткән, бик кадерле булган бер кеше. Җимеше
Taramışıma sönmez yıldızım sen feriştem Көңіл қияшымның Тоямы қайнарлығын Дәуәнейім дейіп әнедәшісің Көзімнің қарасы Ғымырым оламасы Нәсіл ағашымның жемеші Аллахымның берген ұлы бүлегісін Керек түгел алтын күміші Баламның баласы, бәхетім алмасы, тәміні татым ғұмыр күзініде. Көңілім көгенде, жылы құяшым сен, шатлық нұры балық yüzümde. Gözümün karası, ömrüm olması, nesil ağaçımın jimeşi. Allah'ımın birgen ulu бүлегісін, керек түгел алтын күміші.